Бу ярминкәдә Верешбаш авыл җирлеге үзләре үстергән уңыштан әзерләнгән винегрет, тозланган кәбестә, маринатланган кыярлар, свежий борыч һәм кабаклар белән сату итте. Верешбашлылар кунакларны җылы коймак, кайнар чәй белән дә сыйлады. Верешбаш авыл җирлеге быел үзләренең җитештерелгән продукциясын алып чыкты. Сөтләр, иремчекләр. Быел без коймак пешереп халыкны сөендерәбез. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Гөрләп бара ярминкәләр. Продукция очсыз. Бөтен халык шушыннан үзенә кирәкле товарны сатып алды. Ярминкәгә төштек Верешбаш авылыннан. Ярминкә бик матур, бөтен нәрсәләр дә бар. Әйберләр ала башладык менә. Тагы исән-сау яшәргә ятсын. Хәерле кышлар килсен, ярминкәләр булып торсын. Гимназия коллективы әзерләгән чәй табынында район башкарма комитеты җитәкчесе вазыйфаларын башкаручы Альберт Хуҗин да кунак булып, бәйрәмгә зур оешканлык белән килүләрен билгеләп үтте. Мөслим урта мәктәбе коллективы кызлары бәйрәмгә милли киемнән чыкканнар иде. Ярминкәгә килүчеләрне сәламләп, сатып алучыларга бал һәм яшелчә, җиләк җимеш тәкъдим иттеләр. Менә әле бездә йомыркалар алдык. Аннан соң тагын казды алып җибәрдек әле. Шундый матур рәхәт монда ни үткәргән өчен хуҗаларга. Алданы көтеп тордым бу ярминкәне. Кәбестә алырга дип чыктым инде. Һәрвакыт мин ярминкәдән кәбестә алам инде. 5-6 кәбестә. Магазиннарда кыйммәтрәк 32-дән башлап 45-кә хәтле. Ә монда килосын 20 сумнан алдым. Боланлы авыл җирлеге өлкәннәр өчен оештырылган ярминкәдән файдаланып, йөрәктән йөрәккә исемле хәйрия ярминкәсенә дә өндәде. Һәркемгә дә таныш актив тормыш рәвеше алып барган Иске Вереш авылыннан Бәһҗә Бахаува үзе ясаган как, тозланган һәм маринатланган гөмбәләр, үлән чәйләре тәкъдим итте. Бүгенге ярмарка шул хәтле әйбәт оештырылган. Икмәген дә саттылар, халык та күп түгеләя. Менә товарларны бөтен җирдә дә коймак пешерәләр, чәй эчертәләр. Моны оештырган кешеләргә һәм шунда катнашкан кешеләргә бик зур рәхмәт. Бик матур. Көне дә шундый кояшлы, рәхәт. Шуңа менә бала белән чыктык әле. Барып кайтырга, әйберләр алырга. Бик нык әзерләнгәннәр. Шундый күп выставкалар. Ни генә юк монда. Ярминкәгә һава торышы да уңай килде. Кояшлы, җылы матур көн әбиләр чуагының соңгы сәламе булды күрәсең. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.